Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мен Эльвира Камалетдинова. Бүген бийик татар шагыйре Габдулла Тукай тууына 135 ел тулды. Шушы уңайдан районыбызның мәктәпләрендә, мәдәният йортларында, музейда, китапханәләрдә Тукай һәйкәле янында шагыйрне искә алу чаралары, шигырь бәйрәме узды. Әлеге бәйрәм чаралары белән сез киләсе чыгарылышларда тулырак таныша алырсыз. Чернобыль атом станциясендә шартлау килеп чыгуына да 35 ел тулды. Әлеге дата уңайыннан азнакайда ветераннар өчен матур кичәдә оештырылды. Чернобыль һәлакәтен ликвидацияләүдә катнашучылар өчен мондый чара азнакайда ел сайын уздырыла. Авария катастрофаларны бетерүдә районнан барлыгы 118 кеше катнашкан. Мен үзем Чернобыльдә 1986 елга алындым. 86 елның июнендә хәрби комиссариат аша инде мине чакырганнар иде. 3 октябрьгә хәтле мен шул Чернобыль авариясының нәтиҗәләрен бетерүдә катнашып эшләдем. Мен үзем ПУСО-1 дигән объектта эшләдем. Бу инде пункт спецобработки шул техникаларны, ниләрне без зарарсызландырып тордык. Станцияга булып кайткан кешеләрне, машиналарны шулай зарарсызландырып торган урын инде бу. Еллар уза ветераннар сафы да инде сирәгәя, ләкин аларның батырлыклары бер кайчан да онытылмый. Очрашуга арада булмаган ветераннарның гаиләләре, тормыш иптәшләре дә килгән иде. Кунаклар алдында рәхмәт сүзе белән Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин чыгыш ясады. Үзләренең юбилейларын бәйрәм итүче ветераннарга рәхмәт хатлары һәм бүләкләр дә тапшырылды. Тантана концерт номерлары белән үрелеп барды. Килгән кунаклар бәйрәм табыны артында оралашып, үткәннәрне дә искә алды. Әлеге вакыйгага 35 ел тулу уңайыннан барлык ветераннарга да медальләр тапшырылды. 22 апрель дахи юлбашчыбыз Владимир Ильич Ульянов Ленинның туган көне. Әлеге дата уңайыннан Ленин һәйкәле янында митинг узды. Нинди генә чорда яшәсәк тә тарихны хәтердән сызып ташлап булмый. Революция юлбашчысы Владимир Ленинның да эше һәм тәгълиматлары әле дә саклана. Ел сайын илебезнең Ленин һәйкәле урнаштырылган мәйданнарда искә алу митинглары да үткәрелә. Бу безнең Азнакайда да шулай. Әлеге дата уңайыннан һәйкәл янына җыелган райондашларыбыз Ленин турында истәлекләрне яңартып, чәчәкләр дә салды. Узган атнада шәһәребездә һәм авылларда язгы өмәләр гөрләде. Җыештыру, чистарту эшендә райондашларыбыз да бик теләп катнаштылар. Ә хәзер тулырак алдагы сюжетта. Шәһәребезне кыштан соң чистарту эшендә оешмалар белән бергә территориаль иҗтимагый үзидарәләр, укучылар, предприятие коллективлары да катнаштылар. Атна дәвамында һәм шимбәдә гөрләп торган өмәләрдән соң тирә-ягыбыз күзгә күренеп, чистарып калды. Чисталык ул җыештырган җирдә түгел, тәртипне саклаган урында була. Өмәләрдән соң да урамнарда, ишек алларында үз чүпләрен ташлап калдыручылар очрап тора. Бу инде башкаларның хезмәтен хөрмәт итмәү дигән сүз. Бу уңайдан райондашларыбызга мөрәҗәгать итеп, әйдәгез, чисталыкны, тәртипне бергәләп булдырыйк дип өндисе килә. Чисталык булган җирдә тәртип тә, матурлык та, сәламәт яшәү рәвеше дә була. Бу уңайдан шунысын да искәртәбез. Көнкүреш калдыкларын тиешсез урыннарга түгүчеләргә, йорт алларын тәртиптә тотмаганнарга кисәтү һәм 2000-нән 3000 сумга кадәр, җаваплы затларга 15000-нән 30000 сумга кадәр, юридик затларга 200 сумнан 500 сумга кадәр штраф каралган. Инде бу ялларда шимбә өмәсендә урамнарны, ишек алларын хезмәт куя торган оешма учреждение территорияләрен чистартуда 7000 кеше катнашкан, 50дән артык техника җәлеп ителгән, 130 куб метрга якын чүп чыгарылган. 30 апрель көнне Азнакай шәһәре зияратында да өмә оештырылачак. Барлык шәһәр халкын, әти-әниләре, әби-бабайлары һәм якын туганнары яткан изге урынны җыештыруда чакырабыз, ди шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. Дәвам итәбез, алдагы сюжетыбыз Буралы авылыннан.
Тырышкан табар ташка кадак кагар диләр. Әлеге әйтем ташка кадак какмаса да тавыклар үстерүче фермер Ришат Сайфуллинга бик тә туры килеп тора. Хәер, вакыты белән ташка да кадак кагарга туры килә аңа. Буралы авылындагы элеккеге дуңгыз фермаларын реконструкцияләгәндә нинди генә төзү, ремонт эшләрен башкармый ул. Бу фермаларны аякка бастыру үзебезнең көч белән генә түгел инде, үзебезнең дәүләтебезнең дә ярдәме тиде. Семейный фермалар буенча шул грантта катнашып 20 миллион күләмендә субсидия бирелде. Менә шулар белән эшләп, полный шундый дәрәҗәгә китереп бетердек инде менә бу фермаларны. Фермер әлеге шөгыльгә 2012 елда Мөслим районында туганы Рәзиф белән алынып үз эшләрен башлап җибәрәләр. Алга таба Ришат Ринатович үткәндә Буралының юл чатындагы ферма биналарына да игътибар итә. Билгеле бер карарга килеп, 4 ел элек эшен биредә ачып җибәрә. Бүген инде хуҗалыкта Җәлил бистәсе, Шубар Абдул, Буралы авылларыннан килеп 12 кеше эшли. Эшкә көндә аларны махсус машина йөртә. Эш хаклары да зарланырлык түгел, вакытында биреп барыла. Хезмәтләре дә күз алдында. Елга 350 мең тавык үстереп саталар. Тавыкларны бик теләп алалар. Хәтта ерак Чита, Самара, Мәскәү өлкәләреннән дә сораучылар күп. Оның тукымнарына килгәндә инде без Родонит, кызыл тавык инде бу, Родонит 3 дип атала инде бу линейкасы буенча. И ак тавыклар немец породасы Корал дигән тукымны үстерәбез. 50 мең баштан башлаган булсак, бүгенге көндә инде 350 мең башка кадәр күтәрдек бunda поголовьены. Шебиләрне суточный возрасттан алабыз, сатып 80-85 көн монда торакларда утырып, аларны җитәрлек дәрәҗәгә үстереп, аннан соң сатуга чыгарабыз. Эш сөйгән тырыш гаилә Сайфуллиннар гаиләсе. 4 балалары эчендә тик кеше эшлекле, тәвәккәл, уңган булуы белән үрнәк булып тора. Алда билгеләп үткәнчә, әлбәттә, тырышкан табар һәм тапкан табышларының бәрәкәтен, файдасын күреп яшәсеннәр Сайфуллиннарның фермер хуҗалыгы. Узган ял көннәрендә Чатыртау арена универсаль спорт комплексында мәктәп волейбол лигасы республика турнирының зона этабы узды. Турнирны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев ачып, ярышта катнашучыларга спортта чыныгып үсеп, үзебезнең район патриотлары булыгыз дип теләделәр. Ярышта катнашкан Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгының балаларга өстәмә белем бирү бүлеге белгече Ранил Камалиев та район башлыгына Татарстан Республикасы волейбол федерациясенең рәхмәт хатын тапшырды. Турнирда азнакай өчен 5нче мәктәпнең кызлар һәм гимназиянең егетләр командасы уйнады. Республиканың 8 районыннан катнашкан командалар арасыннан гимназия командасы 2нче урынга лаек булды. Берничә ай дәвамында предприятие оешмалар арасында үзешчән сәнгать смотр конкурсы барды. Шушы көннәрдә аның йомгаклау этабы узды, җиңүчеләр билгеләнде. Әлеге мәдәният сәнгать бәйгесендә 16 коллектив катнашып, йомгаклау концертында иң яхшы дигән номерлар белән чыгыш ясадылар. Концертта район башлыгы Марсель Шайдуллин коллективларга рәхмәт сүзләре әйтеп, төрле номинациядә җиңүчеләрне бүләкләп, алга табада шулай мәдәниятебезне үстерүдә үз өлешләрен кертергә чакырды. Чыгыш ясаган мәгариф идарәсе коллективы быел да иң уңышлысы дип билгеләнеп, алар гран-прига лаек булды. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам. Яңа эш атнасы сезгә күңелле хәбәрләр генә алып килсен дигән теләктә калып, сау буллашабыз. Исән-имин булыгыз. Hürmetli aznakaydılar, hürmetli din kardeşlerimiz, biz mine birgelep, jetekçiler bilen, özümüzün aznakaydılar bilen 30 aprel günü özümüzün Tatar ziyaretinde zor öme ütkərəbiz, subotnik ütkərəbiz,
Монда инде менә барыгызны да чакырабыз шушы өмәгә бергәләп зиратыбызны, шундый изге урыныбызны без инде бергәләп чистартырга тиеш, тәртиптә тотарга тиеш. Монда эшләр бик күп. Без инде менә планлаштырдык, оешмалар белән, җитәкчеләребез белән, депутатлар белән сөйләштек, бүлештек, кем нинди эшләрне эшли, һәм инде күп эшләрне инде без бүген көндә башлап җибәрдек. Бу инде безнең иң изге урыныбыз, хөрмәтле азнакайлар. Без шушы урыннарны, шушы зиратларыбызны бергәләп бик чиста тотарга тиеш, тәртиптә тотарга тиеш. Шуңа күрә менә бергәләп шушы эшне эшлик. Изге ай вакыты, ураза айы бара. Менә шуңа күрә инде мин чакырам барлык азнакайларны 30 апрель көнне иртәнге 8-дән без инде монда улы зур субботник үткәрәбез. Шуңа күрә үзегез дә эш киеменнән, көрәкләр белән, пышкылар белән килүегезне сорыйм һәм бергәләп шушы изге урыныбызны һәрвакыт чиста тотыйк. Чиста тотыйк. Менә барыгызны да чакырабыз, хөрмәтле азнакайлар. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Я раб мазамшы мубарак көннәребездә укыган аяты кәримәләрне кабул ила һәм шушы зиратта ятучы барча арвахларыбызны да рухларын шат кыл, аларның гөнаһларын гафу эйлә, кабр газапларыннан сакла. Суал фәрештәләренә Раббым Аллаһ пәйгамбәрбез Мөхәммәд динебез ислам китабыбыз Коръан дип җавап биреп, кыямәткәчә җәннәттәге урыннар күреп торган насыйп эйлә. Һәм дә кыямәт көннәрендә дә гамәл дәфтәрләре уң якларыннан бирелеп, мизанда үлчәүдә изге гамәлләр авырлык буларга насыйп эйлә, тамхатларыннан парда кыл, җәһәннәм газапларынан сакла, һәм дә югары җәннәтләргә яшәргә насыйп эйлә. Һәм дә шунда сөйләшкән сүзләребез файдалы сүзләр булып, дөнья һәм ахират өчен файдалар бирер Рамазан һәм дә монда шушы зиратыбызда тагын да типасаларга җиңеллекләр насыйп эйлә һәм дә монда ярдәм иткән оешмаларга да садакатлар булып барып, аларның да малларында, оешмаларында бәрәкәтне арттыр һәм дә киләчәктә дә шунда зиратыбызда азнакай халкы белән бергә чистартырга насыйп эйлә. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب العالمين. الله أكبر. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.